Июль айының 21-ші кеше хәйрле булсын. Эфирда Саба Дуканнары телевидениесі. Атна информацион студиясында бүгін мен Райля Галявина эшлим. Исәнмесез? Шыгарылышыбызның мөһим темалары турында кыскача. Корылыкка 100 белән сатыш хуҗалыгында бәрәңгене сугарып үстерәләр. Эш биткәч уйнарга ярый, эшең бетмәсә нишләргә? Бетми торган эштә хезмәт куючы районыбыз терлекчеләре өчен Сабан туе узды. Саба бала һөнәр проекты район киңлекләреннән республикага, сабыйларга кече яшьтән һөнәр сайларга булышуыбыз белән кызыксынучыларны районда кабул иттек. Авыл хуҗалыгында терлек азыгы әзерләү кампаниясе дәвам итә. Бу атнада безнең иҗат төркеме Саба җәмгыятенең сатыш филиалында барган кыр эшләре белән танышып кайтты. Биредә бүгенге көндә соңгы гектарларда күп еллыкларны синажга салу бара. Бер үк вакытта көзгә җир әзерләүгә дә кирешкәннәр. Хуҗалык икенче икмәк бәрәңге үстерү белән дә шөгыльләнә. Быелгы корылык шартларында сугару системаларында эшкә җигәргә туры килә. Барсы хакында да тулырак без әзерләгән хәбәрдә. Күктә болытлар куера, яңгыр турында хәбәр салып каргалар оча, беркү эссе һава, әмма булар эштән туктарга сәбәп түгел. Кыр караплары, тимер атлар бер генә минутта туктап тормый алга бара. Саба җәмгыятенең сатыш филиалында беренче укустан терлек азыгы әзерләү эшләре соңгы гектарларны куа. Бер комбайнга 6 КАМАЗ машинасы өзеклектәр булдырмый басу чокыр арасын урап торалар. 50 гектарлы бу басуга алар иртән кирешәләр. Арпа, солы, борчак, катыш, 1 еллык үлән быел уңышы белән сер бирми. Покослар начар түгел. Гектар чыгышы елына күрә яхшы ди агроном Ризат Габдрахманов. Ул менә әле дә хуҗалык җитәкчесе Раил Шаймарданов белән шул хакта сөйләшә. Безнең бүгенге көнгә 9200 тонна синаж салынды. Шуның 4200 тоннасы күп еллык үләннәр иде. 3600 тоннасы 1 еллык үләннәр һәм 1600 тоннасы Сабаның комбикорма синаж чокырына ташып салынды. Күргәнебезчә, һава торышлары, явым төшемнәр бик куандырмаса даган, шулай да быелгы яшел массаны мин начар дип әйтә алмасым. Күп еллык үләннәр безнең мәйданга, уртача мәйданга 65-70 центнердан, 1 еллык үләннәр 95-100 центнердан артык уңыш чыкты инде. Чокырда да эш кайный дияргә кирәк. Аларның икесе ферма тирәли урнашкан, берсе инде тулган. Аны технологияләрне саклап, каплап та куйганнар. Хуҗалык алдында 1950 баш мөгезле эретерлеккә азык запасы хәзерләү бурычы тора. Дөрес узган елгы запаслары да бар. Елга охшамый, булганын югалтуларсыз җыеп алу төп максат ди зоотехник Ленар Вәлиев. Ул биредәге эш барышын үзенең контролендә тута. Азык туплау булыр дип үмитләнәбез инде. Узган елга караганда охшамый түгел. Туклыклы азык әзерләү сыйфатта продукция җитештерү белән генә кире кайтарыла торган хезмәт. Яхшы ашаган сыерлар да күп сөт белән кинәндерә. Сатышлылар бүгенге көндә 640 баш сыердан 13 тонна сөт савып, аны дәүләткә озаталар. Мондый продукциялелеккә алар үз тырышлыклары белән аз чыгымнар чыгарып, югары протеинлы чит азык өстәмәләре кулланмыйча, югары сыйфатлы корма, синаж, печән хәзерләп ирешәләр. Хуҗалык күп еллардан бирле бәрәңге игү белән дә шөгыльләнә. Мамалай авылы янәшәсендәге амбар артларындагы бу җирләр сугаруга көйләнгән. Биредә күп еллыклар мәйданы 90 гектарны били. Орлыгын чит илдән кайтарып чәчкәннәр, шуңа кадерләп су сибеп кенә үстерәләр. Кадерләгән җир ашы белән кинәндергән. Беренче укуста аннан гектарыннан 70 центнер уңыш җыеп ала алганнар. Инде менә икенче катыда куе булып күтәрелеп килә. Шулай су белән үстергәндә 3нче кат синажда өметтә, каршы якта бәрәңге үсә. Без монда Невский сортлы бәрәңге утырттык. Һәм инде без монда 2010 елгы корылык елыннан соң монда су сиптерү агрегатлары кайтып урнаштырылган иде. Һәр даим ел сайын шушы йошларга су сибелеп тора. Һәм быел да инде яңгырлар булмау сәбәпле көн сайын диярлек су сибелеп
сантиметрга безнең су үтеп керә. Мин моны инде урожайность алганда бик файдалы булыр дип өметләнеп калам инде. Сугару туфракның уңдырышлыгын күтәрү өчен алыштыргысыз гамәл. Аның өчен янәшә сулык булу мөһим. Бу очракта сатышчыларга янәшә аккан Миша елгасы коткару чарасы. Бәрәңгедә дым җитәрлек булганы күренеп тора. Сабаклары куе, яшел, чәчәктә бөрүдә утыралар. Узган ел бәрәңге уңышы гектарыннан 165 центнер чыккан. Быел да ким булмас дип өметләнәләр. Сугару системасын 2010 елдагы корылык вакытында көйләп куйганнар. Насосы тора, аны трактор белән төшереп куябыз. Менә бу катушкаларны трактор су сибә торган өлешен басуга кертеп китә дигән, аны 21 сәгатьтә кире җыеп, сибеп, кире кайтарып бетерә инде үзенә. Бер кат шуны сибеп чыкканнан соң без яңадан трубаларын ышкындырып, трактор белән икенче җиргә күчереп, яңадан шулык системаны трактор су сибә торган башын тагылап кертеп китә дигән, һәм 21 сәгатьтә яңадан менә бу катушка җыеп алып чыга инде. Безнең үләндә су сиптерә торган фрегат тора бит инде зурысы, ансы бер кругны 4 көн буе әйләнә инде. Анда икенче төрлек система, но барыбер дә шушы суны без елгадан алабыз. Елга суы йомшаграк су бит инде, барыбер файдасы күп инде. Сугару системасының операторы Рафил Фәрхулин. Ул аның көйле эшчәнлеген тәэмин итеп тора. Ә инде су сипмәгән көннәрдә тракторга утырып җир эшкәртә. Сатышлылар сенажга алынган мәйданнарны артыннан ук көзгө чәчүгә әзерләргә керешкәннәр. Рубин агрегаты белән җир эшкәртәбез. Бу менә 100 гектарлы басу. Менә җегетләр кичә инде сенажга кармасмесен алып бетерделәр. Шул менә бүген иртәдән Аллага тапшырып шунда җир эшкәртәргә кердем инде. Безнең инде 2 көнлек эш алла бирсәм, аннан соң бу әле безнең тагын бер кат эшкәртеләчәк. Ул эшкәртелүен чәчү алдыннан була инде. Хуҗалык көзге культураларны 600 гектарда чәчүне планлаштыра. Аның 150 гектары будай, 450-се арыш булырга тиеш. Бүгенге көндә 300 гектар мәйданны дискатор белән эшкәртеп чыкканнар. Менә шулай хезмәт куйган 40 хезмәтчәннәрен кухняда эшләүчеләр тәмле сыйларыннан өзмиләр. Көнгә 2 тапкыр аларга ашау китерәләр. Тамак ялгау белән кабат руль артына ашкыналар. Авыл хуҗалыгында һәр көн ашыктыра. Районга ярты елда кергән акчаның 97% терлекчелек тармагына туры килә. Ит, сөт җитештерүдә хуҗалыклар планны арттырып үтиләр дип белдерде район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин. 14 июль көнне Сабантуй мәдәни спорт комплексында районыбыз терлекчеләренең традицион слеты үтте. Таңнан торып һәр көн эшкә ашыгучы, алны-ялны белми эшләп хезмәттә дан казанган бу тармак кешеләрен хөрмәтләп быел да бәйрәмгә дәштеләр. Һәр төр хезмәтне башкаручы терлекчеләр, шушы өлкә белгечләре, терлекче ветераннар, хезмәт ветераннары, юбилярлар, хезмәт юлларын терлекчелек белән бәйләп җибәргән яшьләр чакырылган иде. Элек-электән мөселман кешесе һәр гамәлен Аллаһы Тәгаләдән хәйр-фатиха сорап башлаган. Лесхоз бистәсенең Нургали мәчете имам хатибы Әхмәт хәзрәт Сафин терлекчеләргә изге ниятләрен дугалар аша җиткерде. Терлекчелек районны яшәтүче төп тармакларның берсе. Әлеге өлкәдә эшләүчеләрнең авыл хуҗалыгы үсешенә куйган хезмәтләрен бәяләп бетергесез. Район башлыгы Рәис Миннеханов та һәр вакыт хезмәт кешесенә үзенең тирән ихтирамын белдерә һәм алар алдында чыгыш ясап терлекчелек тармагындагы җитештерүчәнлеккә үзенең уңай бәясен бирде. Һәр чараны башлаганда Татарстан әләмен күтәрү шулай ук матур бер традиция буларак дәвам итә. Мондый җаваплы эшне быел авыл хуҗалыгында 44 ел эш стажы булган Юлба җәмгыяте ассиминаторы Ибрахим Гомәров һәм Шытсу җәмгыяте зоотехнигы яшь белгеч Гүзәл Сафиуллина башкарды. Алдынгы терлекчеләрне тәбрикләргә быел Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының терлекчелек буенча урынбасары Гөлүс Баязитов килде. Терлекчелек эше гомумән авыр, көн сайын эшләргә кирәк. Әмма дә ләкин безнең авыл хезмәткәрләре бик тырыш. Менә республикада узган елны 22 елда рекорд күләм сөт буенча алынды. 2 миллион тонн күләменнән артыграк сөт җитештерелде. Монда инде бу нәтиҗәдә Саба районы хезмәткәрләре зур өлеш куя. Чөнки менә шушы 2 елны алганда да Саба районы хезмәткәрләре сөтчелек буенча 33% үсеш бирделәр. Шәхсән инде 22 елда 21% үсеш бирелде.
Монда зур эш алып барыла, технологиялар буенча менә бу яңа сөт комплекслары төзелә, робот технологиялары, тагын да инде азык әзерләү буенча кормовой центрлар дип әйтәбез инде. Менә шу бөтен технологиялар алар инде шушындай нәтиҗә бирергә ярдәм итәләр. Инде бүгенге көндә еллык күләмне алганда Саба районында бер сыерга 10 тонна сөт җитештерелә. Бу зур нәтиҗәләр. Безнең республика җитәкчеләре һәр даим ярдәм күрсәтеп торалар. Менә инде шушы сөт бәяләре төшкәнгә күрә Рөстәм Нургалиевич ярдәмендә рәхмәт бик зур 523 миллион акча бирелде безнең хезмәткәрләргә шушы сөт бәясе төшүгә исәпләнеп. Бу инде бу субсидия, господдержка, бу инде 1 литр сатылган сөткә, 2 айлык сөткә 2 сумнан субсидия бирелде. Районга ярты елда кергән акчаның 97% терлекчелек тармагына туры килә дип белдерде район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншин 2023 елның 1 ярты еллыгында терлекчелек тармагындагы хезмәт уңышлары белән таныштырып ясаган чыгышында. Терлекчеләрбез тырыш хезмәтләрен күрсәтеп эшләп киләләр. Ит, сөт җитештерү күләмнәре алар узганлыгыннан артыграк һәм инде шул исәпкә хуҗалыклар бүгенге көндә төп безнең терлекчелек җитештерү тармагы районга ярты елда кергән акчаның 97% туры килә шушы терлекчелек тармагына, сөт һәм ит сатуга. Билгеле, быелгы елның авырлыклары шулай ук сөт бәяләренең төшү белән дә бәйле. Бүгенге көндә узган шушы белән чагыштырганда сөтнең бәясе уртача 7 сумга кимрәк. Бу исәпкә инде күпмедер акча кереп җитә алмый. Һәм инде шуңа да карамастан без инде базар шартларында эшләүне хезмәт итүне дәвам итәбез. Ел катаулы, кырлыклы ел. Соңгы көннәрдә генә республика рейс тарафыннан республикада гадәттән тышкан игълан ителде. Бу безнең районда шушы шартларда бүгенге көндә көннәр инде күреп торасыз кырлыклы булу сәбәпле һәм температура җәй буена кискен үзгәреп торды. Шул сәбәпле инде без үсемлекләр тиешле дәрәҗәдә үсеш тәэмин ителмәде. Шуңа күрә инде терлек азык әзерләү, игенчелек культураларының үсеше тоткарланды. Бүгенге көндә ныклап шөгыльләнәбез. Кышлатучыларны терлек азык әзерләү белән үзебездә җитмәсә терлек азыгы чит регионнарга, чит өлкәләргә чыгып әзерлибез һәм сатып алу мөмкинлекләре дә бар. Шул исәпкә безнең кыш орны уңышлы үтәр өчен тиешле дәрәҗәдә терлек азыгы әзерләү беренче бурыч бүгенге көндә. Терлекчелек торакларыбыз елның елында яңартабыз. Яңаруларны да төзибез, реконструкцияләр дә бара. Бүгенге көндә зур төзелешләр бара. Туган як хуҗалыгында Шыңар авылында анда 500 башка исәпләнгән комплекс төзелеп ята. Ул күзгә, кышка тапшырылырга, файдалануга тапшырылырга тиеш дип исәплибез инде. Шулай ук безнең икшемле крестьян ферма хуҗалыгы Зөфәр 200 башка исәпләнгән сыер торагы төзелеп бетеп килә. Файдалануга тапшырачак шушы айда. Аннар инде бузау тораклары, бу безнең Юлбат хуҗалыгының Ясвалан бригадасында, шулай ук Урсабаш хуҗалыгында бузау тораклары төзелеп килә, яңа тораклар. Һәм инде күп кенә ремонт эшләре безгә хәтле башкарылачак. Безнең авыл хуҗалыгы бүгенге көндә районда иң зур җитештерү тармагы. Анда 2000-нан артык бүгенге көндә хезмәткәрбез эшли. Аларның намуслы тырыш хезмәте һәрвакыт мактауга лаек. Быелгы елда да түземлелек күрсәтеп, сабырлык күрсәтеп, еллар инде килүгә карамастан үзебезнең эшне намус белән башкарырга, тиешле күрсәтешләргә ирешеп, алда куйган бурычларны үтәп чыгарга дип бергә тырышып эшләргә. Алга таба хезмәт алдыңгыларын тәбрикләү башланды. Зоотехника юнәлешен үстерүдәге казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен җаваплылыгы шикләнгән игенче җәмгыяте баш зоотехника Марс Вәлиев Татарстан Республикасының атказанган зоотехника дигән мактаулы исемгә лаек булды. Сыерларны ашатабыз, чиртәбез, көн сайын эшлибез, миксерлар белән, кешеләр белән эшлибез инде. Шундый эшләр башкарабыз. Быел үзенчәлекле инде, ел сайын үтә торган бәйрәмнәрнең берсе безнең көтеп алган бәйрәмнәребез бу. Терлекчеләр Сабан туе
Шул әзерләнеп килдек инде уеннарга, бөтен уеннарга да катнашырга. Терлекчеләребез Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсенең, Саба муниципаль районы мактау грамоталары, район башлыгының рәхмәт хатларын алды. Мондый бүләккә Юлба җәмгыяте Урта Саба бригадасы терлекчесе Фәнүзә Миннебаева да лаек булды. Ул тудыру бүлегендә эшли. 22 ел эшлим. Эшемне бик яратып эшлим. Эшләгәндә җырлап та җибәрәм шунда. Сыерлар җырлаганны яраталар алар. Шо нәрсә дип әйтим инде, терлекчелектә җиңел түгел инде, итек торга кирәк. Аның кары яңгыры дигәндәй бөтенесе бәйрәме. Шул вакытта инде эшендә калдырасы түгел. Ходай исәнлектән айырмасын, авыртырга язмасын. Үзебезнең җитәкчеләргә дә рәхмәт. Аллага шөкер. Авыртмасак эшләргә булсын. Алла бирсә киләчәктә дәген. 50 яшын тутырдык инде. Шушы фирмада тутырабыз, Алла бирсә. Яңадан да тагын шулай эшләргә булсын дип әйтәбез. Саулык булсын, илләр тыныч булсын. Сугыштагы балаларыбыз исән-сау кайтсыннар. Хезмәтеңне яратасыңмы? Хезмәтемне бик яратам. Бер төрле менә сыерда сауган кирәк вакытта бусаулатам дагын. Бусал ялмаганда тартып та алабыз. Без бер-беребезгә ярдәм итешибез. Шул Аллага шөкер, коллективыбыз бик зур түгел. Шулай дагын тату эшлибез, Аллага шөкер. Һәр тәбрикләү мәдәният хезмәткәрләре җырлы чыгышлары белән үрелде. Сөт һәм ит җитештерүне узган елга караганда 10%-тан артык үсеш биреп югары күрсәткечләргә ирешкән хуҗалыклар исемлеген быел Туган як Юлба җәмгыятенең Урта Саба бригадасы, Симет, Шытсу, Мәртен агрофирмасы игенче хуҗалыклары тулыландырды. Аларның җитәкчеләре тәбрикләүләр кабул итте. 2023 елның 6 айлык нәтиҗәләре буенча иң алдынгы сыер саучыларны да хөрмәтләделәр. Гөлгенә Фәләхова үзенең бар гомерен шушы һөнәргә багышлаган һәм тәбрикләнүчеләр арасында ул беренчеләр рәтендә. Группамда инде минем 53 сыер, 33 ел сыер савам. Бүгенге көндә инде бер сыерга 30 литр чыга. Без инде сменалы түгел, булай көн сайын барып эшлибез. Бүгенге көндә инде 1160 литр сөт, менә 41 сыерга савам шул сөтне инде. Хезмәтемнән канәгать, акчаларны вакытында биреп баралар. Эш шартлары хәзергесе вакытларда инде авыр дип әйтмәсем, инде элеккеге вакыт белән чагыштырганда үзебез картайгач, хәзер инде яшь барган сайын яшь вакыт булса җиңел булыр инде. Хәзер инде барбер әзрәк басайын. Яшь үзен сиздерә. Безнең орташ ягында робот фермасы да бар. Без үзебез Делавалда инде иске фермаларны ремонтлап, шул фермаларда эшләп атабыз бүгенге. Тудыру бүлеге ит җитештерү, кәҗә һәм сарыкчылык, атчылык, умартачылык буенча терлекләрне сыйфатлы азык белән тәэмин итүчеләрне, югары күрсәткечләргә ирешкән авыл хуҗалыгы кооперативы һәм крестьян фермер хуҗалыгы алдынгылары, хезмәт ветераннары, юбиляр, яшь хезмәткәрләр тәбрикләнде. Бәйрәмгә Күйек җәмгыяте ветераннары Яхья абый Нуриев белән Данир абый Нурмөхәммәтовлар да килгән иде. Алар үзләренең эшләгән вакытларын бүгендә сагынып искә ала. Мин үзем колхозда башта техник булып эшләдем 15 ел. Тимершыкта, аннан Тимершыкта колхоз председателе пенсияга киткәч, колхоз председателе булып эшләдем. Районда иң зур хуҗалыкның берсе иде, 22-нче партия исемендә колхоз. Колхоз зур иде. Безнең терлекләр дә бик күп. Колхозда 4700 баш мөгезләре терлек бар иде, 2500 баш дуңгыз бар иде, 2500 баш сарык бар иде, 300 баш ат бар иде, 5000 тавык. Җәй көне 15,000 чебия алып үстерәдер. Менә шушылай иттереп, шушы колхоздагына бу 22-нче партия колхозы безнең терлекчелектә 300 якын терлекче эшлидер. 60 сыер саучы бар. Менә шулай иттереп, без инде шушындый тормышларны вакытында алып бардык, тырыштык. Дәүләткә авыл хуҗалыгы продукцияләре, ит, сөт саттык. Елына 70,000 ситнер сөт сата идек.
17-20 мың центнер ит сатайдық, йомырқа, жүн, мына шушыларны дәулетке саттық. Біздің қызметлеріміз юғары бәяләрләр, Сықаның зор байрақлары, зор бүләкләріне алуға лайық бұлдық инде. Қызметлеріні көрділер, юғары дәрәжелерге көтерділер. Мына қазір инде Аллаға шүкір лайықлы ялда. Бик рәхәт қартлық кешірәбіз. Меңа қазір 82 яш. Аллаға шүкір, Аллаға тағала ғұмыр берді, шундай рәхәт тұрмыш берді. Дүниялар рәхәт, шушындай рәхәт тұрмышлар давам етсін. Ил көннәребезгә тынычлык берсен, Аллаһ Тәгалә падишаһларыбызга татулык берсен. Шушындай рәхәт итеп яшәргә насип булсын. Ат көтүеннән тотындым. Шуннан колхозда плугар булып эшләдем, грузчиклар булып эшләдем. Аннан Дасафта шоферлар курсы ачылды да, шоферлык курсына укырга кирдем дә, анда укыдым да. 20 елга 51 машинасында эшләп алдым. Аннан кийек җәмгыятенә күчелде, анда атлар кайта башлады да. Анда ат карарга кирип, 6 ел ат карадым. Аннан амбарларда моторист булып, аннан дробилкаларда тегермәннәр тарттырып, шул колхоз системасында булып, лайыклы ялга чыгарга туры килде. Менә лайыклы ялга чыкканга хәзер 25 ел. Терлекчелектә югары культура өчен конкурсында ферма, комплекс яннарын матур, төзек, чиста, гөл чәчәк итеп тоткан хуҗалыклар да ачыкланды. Җиңүгә быел игенче туган як курсабаш җәмгыятьләре ирешкән. Бәйрәм ияләрен районыбыз белән тыгыз элемтәдә булган һәм терлекчелек тармагы белән хезмәттәшлек итүче эре компания вәкилләре дә котлады. Алар шулай ук алдынгы хезмәткәрләргә, белгечләргә үзләренең махсус бүләкләрен тапшырдылар. Алга таба бәйрәм башкалабыз Казан шәһәреннән килгән артистлар концерты һәм милли уеннар, төрле спорт ярышлары белән дәвам итте. Көрәш бәйгесендә батыр булып быел Туган як җәмгыяте механизаторы Нияз Маликов танылды. Кызлар бик алваклары ука белән шиккәнме? Әллә инде кызыл туйлар итәр чаклар җиткәнме? Әллә инде кызыл туйлар итәр чаклар җиткәнме? Милләргә ятак сирге имәндәй нык егетләр. Şapları, saban duyda bir hatta yarsu şabır şatları. Saban duyda bir hatta yarsu şabır şatları. Ormamaklar akıbıkta ışıp öte oranı. Tuyakları şınlavında mıma kıpşak dolanı. Tuyakları şınlavında mıma kıpşak dolanı. Ormamaklar akıbıkta ışıp öte oranı. Tuyakları şınlavında mıma kıpşak dolanı. Tuyakları şınlavında mıma kıpşak dolanı. Районыбызда 2019 елның мартыннан башлап район башлыгы Рәис Миннеханов күрсәтмәсе нигезендә Соба бала хөдәр проекты эшләп килә. Бакча балалары һәм кече яшьтәге мәктәп укучылары төрле оешмаларга йөреп, һөнәрләр серләренә төшенәләр. Бу проектның барышын без Соба дукыннары даими яктыртып киләбез. Кичә районыбызга әлеге яңалык белән танышу һәм тәҗрибә уртаклашу өчен башкалабыздан зур делегация килде. Эй угыл, син һөнәр ирән, тәрбияле бул, белем ал дип язган күренекле мәгърифәтче Галим Каюм Насыри үзенең тәрбия китабында. Кеше һөнәрләр белән бала чактан ук кызыксына башлый. Районыбызда уңышлы эшләп килүче бала һөнәр проектының максаты иң беренче чиратта һөнәрләр турында күзаллау булдыру. Ознакомление наших детей с рабочими профессиями, это очень актуально. Сейчас там у нас и дошкольники, и школьники до 12 лет. Татарстан Республикасының хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры урынбасары Клара Таҗетдинова әлеге проектның республика буенча КамАЗдан кала бары безнең районда гына эшләвен искәртте. Именно в Сабинском районе выстроена такая целенаправленная масштабная работа, и дети уже со школьной скамьи знакомятся с миром профессий и в итоге делают себе осознанный выбор профессии. В городе Казани, да, есть Kidspace, чем-то похожий проект, но там все
находится в одной точке, и дети находятся на этих станциях. А здесь особенность этого проекта в том, что все станции находятся на базе потенциального работодателя. И молодой человек уже имеет возможность увидеть, в каких условиях он будет работать, и непосредственно руками себя попробовать в той или иной профессии. Соба урта мектебі оқушысы Зейнеп Галимуллинаның хиялы пішікші болу. Бүгін ол жәйгі салат ясаған. Мен ясым жәйгі салат қиярдан, помидордан, укроптан, тұздан һәм майдан оливковый. Сенің оны үйіңде ясап қарағанын бар мısın? Бар. Әті әне үйіңге жаратып ашылар ма? Әйе. Шарада Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Ольга Павлова да катнашты. Ул балахынәргә зур бәя биреп, әлеге башлангычны Россия күләмендә гамәлгә кертү хыялы хакында әйтте. Люди должны быть патриотами своей страны, правильно выбрать специальность, заранее начать работать и прививать труд детям. Сегодня это очень важно и актуально. Нам надо вырастить патриота, а не потребителя. Но самое главное сегодня – это квалифицированные кадры. Их не хватает. Уровень безработицы низкий, а квалифицированных кадров не хватает. Об этом говорил и раис нашей республики Рустам Нургалиевич Миниханов. Это самая главная наша задача. Мы впервые в Сабинском районе проводим заседание общественного совета нашего проекта, открытое. И хотим мы именно трансформировать ваш положительный опыт не только на весь Татарстан, но и на Российскую Федерацию, потому что этот проект российский. Тантаналы шартларда паспорт алганнан соң балалар Ак Барс банкка юнәлде. Без сезнең белән бүген банк белән танышабыз. Банкта кемнәр эшләгәнен белербез. Банкка акчаның каян килгәнен беләчәкбез, кайда сакланганын беләчәкбез. Мәртәбәле кунаклар өчен Гафил бакчачылык үзәгендә мастер-класс үтте. Биредә микрояшеллек үстерү серләре белән уртаклаштылар. Балахнер проекты буенча килүче балаларга безнең Соба дулкыннары телерадио компаниясендә дә барлык шартлар тудырылган. Балалар биредә сөйләп тә, бер-берсенә сораулар биреп тә, интервью алып та карыйлар. Иң активларга ахырда проектның акча берәмлеге өстәмә барслар тапшырыла. Һөнәрләр белән танышып, кемдер инде киләчәктә үзенә башына салып куеп, нидер хисләр белән, нидер кызыксынулар уятып, шушыны киләчәккә безнең үзебезгә киләсе буынны әзерләү максаты белән эшләп барабыз инде. Бөтенесе дә әйтерим җиңел булмады. Чөнки предприятиеләр, организацияләр, учрежденияләр оснащениесе шушы балахнер проектты үз өстәренә алдылар. Аларга шулай максат куелды инде. Үзебездә кырда калмадык. Транспорт белән үзебезнең яктан булдырабыз балаларны йөртү буенча. Балаларга кулга тотып эшләү ошыйрак төшә. Шул максаттан һәр станция үзләренә хас атрибутлар, логотиплар куллана. Булачак ветеринарлар мәсәлән, хайваннарның тырнакларын кисеп, йөрәк тибешләрен дә тыңлап карыйлар. Аларга күрсәтәбез ничек нинди безнең аспектлар бар эшебездә, нинди требования дип әйтик инде, ничек хайваннарны принимать итәргә клиника, например, шартларында, аларны ничек элементарны дәвалау методлары дип әйтик инде. Шора район башкарма комитетының актлар залында Бердәм Россия белән минем карьерам проектының иҗтимагый советы утырышы белән тәмамланды. Узган шимбәдә Мамадыш районы Жюри авылында керәшеннәрнең республика күләм Питрау бәйрәме гөрләп узды. 25 ел элек Татарстан керәшеннәренең иҗтимагый оешмасы идарәсе җитәкчесе Ак Барс холдинг компаниясе генераль директоры Иван Егоров башлап җибәргән бәйрәм елдан-ел үсә барып, республика күләмендә даими уздырыла торган зур фестивальгә әверелде. Бәйрәмне безнең иҗат төркеме дә тамаша кылып кайтты. Председатель Государственного совета Республики Татарстан, председатель Совета Ассамблеи народов Татарстана Фарид Хайрулович Мухамедшин. Ваши аплодисменты! И наши радушные организаторы праздника, глава Мамадышского муниципального района Иванов Анатолий Петрович. Председатель Республиканской
генеральный директор отраслевой компании «Акбарс» Иван Михайлович Егоров. Мамадыш районы Жири авылы янындагы кичкенә генә тырлау аланы бу кичтә әллә ничә милләт вәкилләрен үзенә җыйды. Крашен хуҗалыгы, Питрау музее, халык һәм спорт уеннары, халык һөнәрчелеге эшләнмәләре һәм сувенирлар ясау буенча мастер-класслар, туган як сәнгать этник картиналар күргәзмәсе барысы да сыйган бу мәйданга. Крашен хуҗалыкларының берсеннән ишетелгән җир үзенә тартты. Владимир төп мәктәбеннән Елена һәм Николай Бачковлар икән алар. Елена Алексеевна мәктәп директоры, Николай Петрович шул ук мәктәптә укытучы. Кызлары Бәрмәнчек Крашен дәүләт ансамбле солисткасы Ольга да үзләре белән. Даваш итәбез. Башлангыч булып, Мамадыш районының Албай авылы тора. Аның җитәкчесе, башлангыч салучы Никифоров Афанасий Михайлович. Бәйрәмне бик яратабыз. Без генә түгел, барлык менә безнең районда Мишәрләрдә, Мордвалар да, Татарлар да, Руслар да, Марилар да яшиләр. Һәм районда яшәүчеләр генә түгел, республика, хәтта Рәсәй күләмендә без кунакларны кабул итәбез. Республика күләм Питрау бәйрәме кунакларын Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Мамадыш районы башлыгы Анатолий Иванов һәм башка мәртәбәле затлар тәмле үлән шәйләре эчеп, кайнатмалардан авыз итте. Крашен халкының гореф-гадәтләренә, аларның тарихына багышланган Питрау музееда эшли биредә 35 ел шушы өлкәдә хезмәт куючы Гөләндәм Давыдова бәйрәм тарихы белән бик теләп таныштырды. Питрау бәйрәме элекке вакытта ул беренче чиратта менә кояш белән бәйле булган, ягъни Петр һәм Павел дигән безнең элекке апостолларга багышлана. Аларның шушы ике апостолны Крашен халкы бик зур югарлыкта күрә һәм инде менә кичкенә генә безнең күргәзмәбез монда шушы Петр апостол дип әйтәбез инде, ул балыкчыларның сакчысы. Име шуңа күрә дә без менә монда Грузиялар, ягъни балыкчыларның әйберләре куйдык, менә карап китә аласыз. Бу элеккедән безнең берничә гасырга элекке һәм дә инде Петр әле ул шушы балыкчыларның сакчысы да, ягъни төрле бәла казалардан саклаучы. Һәм Петр апостол җырлап үтерелгәннән соң шушы балыкчылар чиркәүдә аның рухына шәм куя торганнар. Без менә шушы шәм белән дә имитировка ясадык. Токия нәрсәне аңлата. Менә игътибар белән карасагыз, безнең шушы бәләктә валикта түгәрәк, ягъни бу символ, Крашеннәрнең символы кояш. Кояш символы, Токиода яшәгән кояш, бу борынгы язычестводан калган шушы Крашеннәрнең билгеле бер Петров бәйрәмендәге аларның табынулары, алар кояшка табыналар. Барлык Крашеннәр дә православие динен тотсалар һәм татар телендә сөйләсәләр дә, алар үзләрен Крашен дип язмыйлар. Татар дип язалар. Бу инде билгеле, чөнки алар татарларның билгеле бер тормагы бит индеме, аерылгысыз тормагы. Үзебезнең райондагы Крашеннәрнең тормышы, алар нәрсә белән шөгыльләнәләр, алар бүгенге көндә ничә авылда яши һәм аларның саны ничек үзгәрә. Мамадыш районы инде күп милләтле район, берничә гасыр дәвамында бездә төп 5 милләт татарлар, руслар, марилар, удмуртлар һәм дә Крашеннәр дус тәне яшәп киләләр. Карап үтәбез 2010 елгы нәтиҗәләр буенча татарлар 34307, шуларның 3600-е Крашеннәр. Бу өлкән районнарда чагыштырганда бик Крашен халкының ярма ризыклары арасыннан иң яратканы тары ярмасы икәнен дә ачыкладык. Питрау бәйрәменә хәтле Сабантуй, җыелык үткән. Имек, җыелык нәрсәсе ул? Җыелык ул чәчүгә төшү. Һәм менә монда инде без аерым кайбер именно менә шушы җыелыкның төп билгеләрен күрдек. Һәм шушы әйберләр безнең Крашеннәрнең җыенына кала.
Ягъни элек сабанты да булмаган, Петрау бәйрәм дә булмаган, җыен булган. Җыенга өлкәннәр килгәннәр, 3 рәт итеп утырганнар, 1нче рәттә аксакаллар, 2нче рәттә урта кул ирләр, 3нче рәттә яшьләр. Алып килгән сөтләр, ярмалар, йомыркалар белән тупланганнар, бу шулай ук кызык кеш түгелгә эчегән сөтне салалар да име, турап пешкән йомырка салалар. Шуны болгатып, ирләргә ипи өстенә ягып ашаталар. Менә шундый бер ритуал булган. Киеме бу безнең чын элекке кием, ягъни менә бу алаша пистрек дип әйтәбез инде, шуннан тегелгән Крешен халкының киеме бик авыр, киладан артып. Оляккыч, булар барысы да кулдан тукып эшләнелгән, һәм бош киеме, сүрәккә менә игътибар итсәгез, ул көмеш, алтын җипләр белән чигелгән. Моны аерым кешеләр эшләмәгән, моны чиркәүләрдә дини кешеләр, билгеле бер кешеләр генә шулай итеп чигә торган булганнар. Петрау ул спорт бәйрәмендә, биредә ат чабышлары, милли көрәш, кул көрәше, гер күтәрү кебек уеннар уза. Петрауга иң көчле көрәшчеләр җыела. Адым сайын гармун тавышы, халык җырлары яңгырап торды. Аларга кушылып җырламый, түзеп тә булмый. Салават Фәтхетдинов, Раяз Фасыйхов, Вадим Захаров һәм башка артистлар чыгышында тамаша кылып рәхәтләнде халык. Жеңілгені түгел ғұмыр юлы, мың сынаулар білен күтілер. Тілі бізді қызыған масабиді, рахметтер әйті білірген. Әйтігелі рахметлеріне, әйтігелі шәлләмі, әйтілішін себеплер көп, керек түгел әлләні. Бәйрәмгә килгән 50ләп фольклор коллектив айрым соклану сүзләренә лайык. Алар армый-талмый көнне төнгә ялгап бәйрәмне булдыручылар. Көмеш тәнкә ансамблендә җырлап биеп йөри торган Комаровка авылыннан Мансуровлар 30 ел буе мәдәният өлкәсендә хезмәт куя. 40 елга якын бергә гомер итүче Григорий Николаевич белән Анастасия Алексеевна ансамбле белән Шиләбегә кадәр барып җиткәннәр. Бик матур бара бәйрәмнәр. Бу алып баручыларга рәхмәт, бу лидерне үстерүчеләргә кешеләргә барчаңызга Ходай саулыклар бирсеннәрне. Без бергә йөрибез. Ерле хатынны бәйрәмдә. Ел сайын фольклор ансамбль белән йөрибез. Без Комаровкадан йөриләр белән бергә йөрибез. Башкортларга нәрсәләргә барылды. Үзебез гел әбиләр белән. Әбиләр картайды хәзер. Әбиләр картайды кичә авыл белән йөрибез. Биредә булган һәр кеше күңеленә рухи азык, ям тапты. Табигатьне ылылау, биргәннәренә шөкер итү, матурлыкка соклану бәйрәме булган Петрау киләчәктә дә дәвам итсен. Ә хәзер спорт темасына. Футбол буенча районыбыз ир-егетләре командалары арасында барган чемпионат төгәлләнде. Соңгы хәлиткеч уеннар Олимп стадионында узды. Футбол диюгә һәркем сүзнең нәрсә турында барганын яхшы аңлый. Футбол уйнау өчен иң уңайлы спорт төрләренең берсе. Тубың булса берни кирәкми. Тибәсең һәм синең тубың каршы капкага килеп эләгә. Ә менә уен барышында алай гына түгел. Сабада бу спорт төрен бик яраталар. Шушы көннәрдә генә Олимп стадионында ир-егетләр командалары арасында футбол буенча район чемпионаты төгәлләнде. Соңгы уен барышын без дә күзәттек. 3 ай дәвамында барган чемпионатта барысы 9 команда катнашты. Уеннар бик кискен һәм дәртле барды. Сабагаз, Сабагры, Шәмәрдәндәге яшьлек һәм башка командалар елның елында чемпионатка яхшы әзерлек белән килә. Футбол уйнарга менә дигән майдан булуы да барыбызны сөендерә. Быелгы уеннарны күзәтергә килүчеләр, җанатарлар да шактый булды. Авыллардан, Шәмәрдәннән дусларына көч биреп торырга килүчеләр күп иде. Бу бик сөенечле хәл.
Димәк, футбол уйынын бүтін гаилә белән күзәтәләр дигән сүз. Уйыннар тамам һәм нәтиҗәләр түбәндәгечә. 4-нче урынны Икшермә командасы, 3-нче урынны Собагаз, 2-нче урынны Собаагра, 1-нче урынны Шәмәрдәндәге яшьлек командалары яулады. Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Минниханов җиңүче командаларга һәм яхшы уенчыларга акчалата бүләкләр һәм грамоталар тапшырды. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән әйбер бар. Алар менә шушылар хәрәкәтләнгән аркасында безнең киләчәк буын да күрә. Өлкәннәребез менә хәзер инде мен уйлыйм, өлкәннәр арасында да без әле бындай турнирны уздырып алырбыз дип хыялланабыз. Инде яшь буыннар безнең инде республика урынында да төрле уңышларыбыз бар. Инде бөтен мөмкинчелек булу аркасында улсын аштыру бик авыр. Инде җиңер өчен бик күп хәрәкәттә булырга кирәк. Инде профессионал тренерның профессионал булуы да кирәк. Инде мин әйтәсем килә, тренерга да рәхмәт. Хәрәкәттә булган кеше ул сираны эштә дә хәрәкәтле, монда да хәрәкәтле. Дөрес сүзгә җавап юк. Мондый уеннарда катнашу һәм үз-үзеңне формада тоту күп кешегә бирелми. Ә мондый очрашулар тормыштагы авырлыкларны кыю җиңәрдәй дуслар табарга булыша. Мин рәхмәтле кеше килеп, шушы команда белән булу, ул уже командада дигән сүз бар. Алар бит инде бер гаилә кебек барлыкка киләләр. Ул инде менә бергә ниндидер спортта булдымы, күләмдә булдыңмы, син нинди ярышта булсаң да, син кем белән ярыштың, ул синең теге якын кешеңгә барлыкка килә. Дөрес, ярышкан вакытта теге нинди генә сүзгә дә килмисеңдер инде, шут сугышмыйсың да. Но аннан соң син аннан якын кеше булмыйсың. Шуның өчен ул зур әйбер. Район башлыгы футбол уеннарында катнашучылардан бик канәгать калганын әйтте. Һәр вакытны кемдер җиңәсе килә, нитәсе килә. Шулай булырга тиеш. Ну, уеннарны үз күрдегез. Инде аларга караганда без күбрәк ниткәнектер, кайгырганактыр инде аларның уңышларына. Бик зур рәхмәт. Тырышалар, булдыралар, молодцы. Киләчәктә шулай була күрсен. Без инде күптәннән уйныйбыз бергәләп, шулай җыела, яңа тренер да кайткач, без инде менә көчле команда ясадык. Һәм инде тырышабыз аны саклап калдырырга һәм көн саен тренировка ясарга тырышабыз. Менә бу уен сезгә нәрсә бирә ул җегетләр? Беренчедән адреналин, бөтен кәефләр күтәрелә. Менә мәсәлән, синең кәефең төшкән булган икән, чыгып уйныйсың и все бөтен әйбер югала, баштан бөтен әйбер китә һәм син бәхетле. Бүген икенче урынны алу белән бәхетлемесез? Мин бәхетле бүген җиңелмәгәнгә. Икенче урында бик әйбәт урын. Чемпионатта җиңү яулаган 4 команда август уртасында Күкмарада Мөхәммәтшин истәлегенә үткәреләчәк ярышларда катнашу хукукына ия булды. Сабаларга уңышлар телик. Соба шашкычылары ерак көнчыгыштан җиңү белән кайттылар. Составында собалар булган команда призер булды. 3 июльдән 13 июльгә кадәр Владивосток шәһәрендә физик мөмкинлекләре чикле спортчылар арасында шашка ярышлары буенча Россия чемпионаты булып узды. Анда Татарстанны 4 кешедән торган команда тәкъдим итте. Бу составны Байлар собасыннан Хәмит Уагызов, Азат Әхмәтов, Балтачтан Шулпан Габдулганиева, Чистайдан Мария Цыганова тулыландырды. Безнекеләр Россиядә көндәшләренә каршы бик көчле партияләр уйнап 3-нче призлы урынны алып кайттылар. Райондашыбыз Азат Әхмәтов шулай ук чемпионат кысаларында узган, вакытка тиз уйнала торган шашка 100 турнирында да 3-нче урынны яулады. Команда Россия Федерациясе спорт министры Олег Матыцин кул куйган диплом һәм кубокка ия булды. Котлыйбыз, җиңүләр дәвамлы булсын. Атна информацион чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Безне бүген күрә алмаган булсагыз, экрандагы сылтамалар аша үтеп, үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан кирип карый аласыз. Ял көннәрегез матур вакыйгалар белән узсын. Бүгенгә сау булыгыз.